Исәнмесез? Тапшыруның бүгінгі сәхифәсе Чаллы шәһәрендә яшәп иҗат итүче, язучы Яқсуф Шафиков иҗатына багышлана. 1 гыйнварда аңа 85 яшь тулды. Яқсуф Далмаган улы Шафиков 1937 елның 1 гыйнварында Татарстан Республикасының Октаныш районы Түбән Караш авылында туган. 1951 елда күрше Яңа Кормаш авылында 7 еллык мәктәпне тәмамлый. 2 еллап туган колхозында эшли. Шафиковлар 1952 елда гаиләләре белән Удмуртия Республикасының Сарапул шәһәренә күченеп киләләр. Яқсуф слесарь, суыткыч җайланмалар механика һөнәрләрен үзләштерә, заводта эшли. 1960-63 елларда Урал хәрби округында хәрби хезмәт үтә. Армия хезмәтеннән соң кичке мәктәптә укый. 1971 елда читтән торып Казан финанс-икътисад институтының промышленность экономикасы бүлеген тәмамлый. Укыган елларында ул Красный Прикамень газетасының әдәби хезмәткәре, сәнәгать транспорт бүлеге мөдире булып эшли. Нәкъ менә шушы газетада эшләгәндә журналистика серләренә төшенә. 1972 елда аны КамАЗ һәм Чаллы шәһәре төзелешенә җибәрәләр. Монда ул правком рәисе, төзелеш оешмасы начальнигының көнкүреш мәсьәләләре һәм кадрлар буенча урынбасар булып эшләй. 1976 елда КамАЗның беренче чиратын сафка бастырып, Яңа шәһәрне өлешчә төзегәч, Яқсуф Шафиковны Ростов өлкәсенә, Волгодондагы атоммаш заводы, атом станциясе һәм шәһәр төзелешенә җибәрәләр. 1983 елга кадәр ул Волгодонда төзелеш начальнигының көнкүреш мәсьәләләре һәм кадрлар буенча урынбасары булып эшли. Тормыш тәҗрибәсе туплагач, 1991 елның декабрында Яқсуф Шафиков яңадан журналистикага иҗат эшенә әйләнеп кайта. Аны Татар дәүләт мәгълүмат агентлыгы Татар информ Дөнья Кавказдагы махсус хәбәрчесе итеп куялар. Аңа Краснодар, Ставрополь, Ростов һәм Волгоград өлкәләрендә татар тормышын яктырту бурычы йөкләнә. Татарстан газета журналларында аның очерклары, милләттәшләре турындагы хикәяләре даими басылып килә. 1999 елдан башлап республика хөкүмәтенең иҗтимагый, сәяси һәм әдәби Татарстан журналында бүлек мөхәррире булып эшли. Язучы татар һәм рус телләрендә икән яза. Язучы Яқсуф Шафиковның «Мин бер могҗиза белән, бер очрашу бер гомер», «Хуш агыйдел», «Фикърәт табиғ», Казан университеты һәм башка 200-дән артык китаплары басылып чыга. Язучы «Мин бер могҗиза белән» китабында аңлаешлы итеп изге китапның эчтәлеге, Коръәннең барлыкка килү тарихы, Пәйгамбәребез Мөхәммәднең тормыш юлы, исламның бүгенге хәле һәм әһәмияте турында сөйли. Яқсуф Шафиков 5 ел дәвамында төзелеш оешмасы җитәкчесе урынбасары булып эшли. Шул елларда автошәһәр төзелеше мәйданнарында Фикърәт Табиев белән таныша һәм дуслаша. 20 ел безнең республиканы җитәкләгән КамАЗ һәм Чаллыга нигез салучы өлкә комитетының беренче секретары турында Фикърәт Табиев китабы басылып чыга. Бу китапка документларга нигезләнгән бик күп тарихи фактларны, вакыйгаларны керткән, белешмәләр китергән. Табиевның шәхси һәм аның хезмәттәшләр архивыннан сирәк очрый торган фотолар урнаштырылган. Бу китапта Татарстанның һәм бөтен илнең киң колачлы тарихы күзәтелә. Язучының «Хуш агыйдел» китабы 2002 елда рус һәм татар телләрендә басылып чыга. Повестьтан бер үзек тәкъдим итә. Агыйдел, ак идел. Син минем күңелемнең сагышы, син минем күңелемнең шатлыгы. Агыйдел, Татарстан Республикасының көнчыгыш чикләрендәге көмеш билбавы. Меңләгән еллардыр инде менә Актанышлылар үзләренең туган якларына булган мәхәббәтләрен моңлы килә салып җырларда җырлыйлар. Ул монда сагыш та, шатлык та, сагыну да бар. Без монда үскәннәр горурланабыз да, хозурланабыз да инде үзебезнең табигать белән. Бу якларда
Килеп чыккан атаклы кешеләр дә мондагы матурлык белән сокланмый булдыра алмаган. Анда Агыйделдә урыннар шул кадәр матур ки, ах итәрсең, 100 тапкыр ах итәрсең дип язган Максим Горький. Агыйдел, ак Идел, ул минем сагышым, минем күңелемнең ак юксынуы. Бу шибәребезнең исемен шундый шигъри юллар белән атаганда, без аңа карата шундый мәхәббәтне каян килү турында уйламыйбыз. Бу бигрәк тә Агыйдел белән Чулман кушылган җирдә ачык күренә. Хәрҗәйне биредә үземнең туган якларда булганда, шушы 2 елганың матгына, кешенә сокланып туя алмыйм. Әйе, бу хуш Агыйдел китабын бер дә шикләнми автобиографик повесть дип атыйм. Китапны укыганда кеше дигән горур җисемне ничек кирәк, шулай сындырырга теләүләре күңелгә тия. Ләкин адәм баласы сынмаган, сыгылмаган, шундый җәмгыятьтә дә яшәргә тырышкан. Ул үзенең бу җиһанга бушка килмәвен, үзенең яхшы гамәлләре белән тагын бер кат исбатлаган. Ушының Зәңгәр таудан яулык булган әсәрен тыныч күңел белән генә укып булмый. Сезгә дә укучы әсәрдән бер үзек тәкъдим итәм. Мөнирә белән Максум Уфалланың тәртәләреннән эләктереп тау ягына, Актаныш баш авылына таба йөгерделәр. Башта юл тигез иде. Арбаны җиңел генә тартып бардылар. Тиздән басу башланды. Еракта түгел, игеннәре җыелган кырларны сукалап йөрүче трактор тавышы ишетелде. Тракторчы кырны гына сөреп барса ярар иде әле. Ул бит җәй буена тыгызланып тигезләнгән басу юл аркылы чыкканда сабанын кирәгенчә күтәрми. Шушы юлны сөрмәсә булмый микәнни инде дип зарланды Мөнирә. Арбаны сүйри-сүйри. Киргә батырган сөрүле җирне үтеп, Актаныш башка килеп керделәр. Моннан арестантлар узмадымы дип сорады Мөнирә беренче очраган карчыктан. Әле генә үтеп киттеләр җаныем, диде карчык. Башкан бой. Кинәттән генә арбага сикереп менде дә, гармунчы янәшәсенә утырып, гармунга кушылып, җыр сузып җибәрде. Максумның әтисе арба белән янәшә бара. Улын макты. Иллә дә молодец инде син улым. Гармуныңны үзең белән алып бик дөрес эшләгәнсең. Максум моңлы көйне сыздырып җибәрде. Сорман буйларыннан үткән чакта тыңларсыңмы җырларны. Күзләреңне тутырып карарсыңмы Зәңгәр тауда яулык булган. Тиздән колонна кичке шафакта эреп күздән югалды. Мөнирә белән Максум күз яшьләрен сөртә-сөртә гармун салынган Уфалланы сүзсез генә тартып бардылар да бардылар. Түбәндәге юллар белән язучының Калаларда таш казарма дигән хикәясе башланып китә. Таң алдыннан авыл урамын яңгыратып, Талянның үзәк өзгеч моңына кушылып, җырлаган калын тавышлы билгесез ир-атның җыры гомерем буе колагымда яңгырый. Мин китәм калаларга, калаларда таш казарма, бәхетсез балаларга. Хикәяне тетрәнмичә укып булмый. Анда авторның авылдашларының, дусларының, гомумән Сталин төрмәләрендә газап чиккән дистәләрчә, миллион совет кешеләренең ачы язмышы тасвирлана. Язучы Яхсуф Шафиков конкрет тарихи вакыйгалар турында җиңел әдәби тел белән яза. Алар бигрәк тә бер очрашу бер гомер китабында ачыкча булыш таба. Бу хезмәтендә Рәсәйнең төрле төбәкләрендә яшәп хезмәт итүче, татар тормышында тирән эз калдырган мәшһүр татарларның гыйбрәтле язмышлары турында сөйли. Алар арасында Мансур Хәсан, Минтимер Шәймиев, Фикрәт Табиев, Ринат һәм Рәсим Акчудиннар, Ринат Ибраһимов, Тинчуриннар нәселенең вәкилләре һәм башкалар турында бәян итә. Китапта әлегә кадәр билгеле булмаган тарихи фактлар, вакыйгалар да бик күп. Язучы Яхсуф Шафиковның бер-бер артлы дөнья күргән китаплары
республиканың әдәбият тормышында зор вакыйга. 1 гыйнвар Россия, Татарстан Язучылар берлеге, Журналистлар берлеге әгъзасы Яқсуф Шафиковның туган көне. Сәхифәбез ахырында язучыга сәламәтлек, уңышлар юлдаш булсын дигән теләктә калабыз.